Hayırlı kеш, siz Müslüm телевидениесін қарайсыз, район көлем вақиғалар білән сезне мин Римма Авзалова таныштырырмын бүгінгі шығарылышта. Müslüm қонақлар қабыл етті. Татар әдәбияты һәм сәнгать төкеннәре журналистлар күзлегеннән. Шибиләрне көзен саныйлар, районда хәрби хезмәткә көзге чакырылыш башланды. Авыл уңганнарын зурлый. Туган Экограф фирмасы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көнен билгеләп үтте. Хәзер әлегә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Районга бер төркем язучылар килде, алар традициягә әйләнгән татар әдәбияты һәм сәнгать төкеннәрендә катнаша. Әлеге очрашулар 2015 елдан бирле оештырыла һәм һәрберсе үзгә форматта үткәрелә. Бу юлы татар әдәбияты һәм сәнгать төкеннәре язучы Филус Латыйфиның һәм мәгърифәтче, фольклорчы Зариф Мөэминовның юбилейларына багышланган иде. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. 12-13 октябрь көннәрендә җирлегебезгә күренекле язучылар һәм сәнгать эшлекләре килде. Шунысы сөендерә, язучылар Мөслимебезгә яратып киләләр һәм үзләренең иҗат җимешләре, акыллы фикерләре, идеялары белән халкыбызга рухи азык бирәләр. Мәртәбәле кунаклар арасында халык язучылары Марсель Галиев һәм Фуат Садриев, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатлары Газинур Марат, Зиннур Мансуров, Ләбиб Лерон, Гаяз Исхакый исемендәге премиясе лауреаты Факил Сафин, Балалар шагыйре Мөҗәһит Әхмәтҗанов, шагыйре Шәмсия Җиһангирова, журналист Рәшит Минхәш һәм башка бик күп танылган язучылар бар иде. Менә шушындай Мөслим кебек районнар булган хәлдә безнең татар халкының кодексы да язылырга мөмкин, аның яшәеше дә артырга мөмкин. Кызганыч ки, авыллар бетә, яшьләр китә, әмма ләкин алар китә, дөнья бетә, авыл бетә дип кенә түгел бит. Менә әгәр дә һәрбер район шушы мөслимнәр кебек эшләсә, үткәнен, бүгенгесен барлап барса, без әле яшәячәкбез. Беренче көнне язучылар бүләк авылында булып, шагыйрь һәм әдәбият галиме Ноиз Гамбәр яшәгән йортка әлмә такта кую тантанасында катнашты. Ноиз Гамбәрнең каберен зиярат кылу, Советлар Союзы герое Илдар Маннанов бюстына чәчәкләр салу истәлекле вакыйгага әйләнде. Шәхесләрне искә алу бу башкаларга да үрнәк, бу безнең яшь буынга да бер тәрбияви чара, безнең инде алмашка, менә онытмаска кирәк, исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел дигән мәкалдә бар. Ул мәкалә инде ул халыклашкан, ул безнең мәшһүр шагыйребез Шәүкәт Галиев сүзләре. Дулкынланып, тәэсирләнеп кайтам. Кайтмый һич кенә дә калырга мөмкин түгел. Һәм горурланам, эштән генә горурланып йөрим, күзәтәм үзем белән сәяхәткә килгән каләмдәшләремне. Мөслимдә менә ихлас күңелдән, күңел биреп эшләнгән икәне әллә каян күренеп тора. Һәм бу икеләтә мөслимләрнең дәрәҗәсен күтәрә минем каләмдәшләр алдында да, гомумән җәмәгатьчелек алдында да. Соңыннан кунаклар Октябрь авылына юл тотты. Әкиятче бабай буларак белгеле райондашыбыз язучы Зариф Мөэминовның кабере янында иҗат әһелләре, аның биографиясе, тормыш юлы белән танышты. Очрашуга язучы яшәгән, озак еллар укыткан, мөгаллимлек иткән авыл кешеләре дә шактый җыелган иде. Без монда килеп беренчедән теге үзебез аралашсак инде Мөслим халкын күрсәк, анда икенчедән инде монда Мөслимнән чыккан бик зур язучылар бар. Рухны күтәреп кайтабыз менә Мөслимнән. Чөнки Мөслим күз алдында үзгәрә бара, ул мотор айды бит инде. Чираттагы тукталыш Турыш авылы, авыл зиратында бер төркем язучылар шагыйрь Хоррас Әюпның каберен зират кылып чәчәкләр салды. Сәфәрне дәвам итеп кунаклар Мөслимгә кузгалды. Язучылар районыбызның истәлекле урыннары белән танышты. Тукай, хезмәткәдан һәм бәхет скверлары һәркемдә җылы тәэсирләр генә калдырды. Мөслимнең көннән-көн үсә һәм матурая баруына соклануларын берәү дә яшермәде. Шул көнне Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында узган халыклы очрашуда әдипләр үз чыгышлары аша татар әдәбиятының һәм сәнгатенең бүгенгесе, киләчәге турында фикер йөртте. Ел саен язучылар белән очрашу матур традициягә әверелде. Бу гади генә очрашу түгел, укучыларны халыкның татар әдәбияты белән таныштыруда, аны халкыбыз арасында пропагандалауның бер ысулы да булып тора. Зур дәрәҗәләргә ирешкән, халык яратуына лаек булган бөек язучыларны үз күзләрен белән күрү, алар белән әңгәмә коруда күңелгә онытылмас мизгел булып кереп кала. Кызганыч, без менә кайтканда да уйлап кайттык. Безнең Мөслим төбәгеннән чыккан бик якын дусларыбыз инде күбесе бакылыкка күчкән. Зөлфият абыйлар, Наис абыйлар, Наис Гамбәрләр, алар әлегә безнең арабызда булган, безнең белән аралашып яшәгән шундый шәхесләр менә бүген бик дулкынландык. Наис Гамбәргә истәлек тактасының туган нигезендә ачылды. Мөслимләргә ихтирамым, аларга булган хөрмәтем тагын да артты, чөнки алар үзләренең шәхесләрен чынлап та зурлый беләләр.
Икенче көнне язучылар Мөслим зиратында Флюс Латыйфиның каберен зират кылып, язучының истәлек ташы янәшәсенә кәнәфер чәчәкләре салды. Иҗади сәфәр районының гомуми белем бирү мәктәпләрендә дәвам итте. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Районыбыз мәктәпләрендә язучылар белән очрашулар оештырылды. Кунаклар мәктәпләрнең эшчәнлеге белән танышты, балалар белән аралашты. Теманы Фәрида Гайнетдинова дәвам итә. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенә кунакка якташ язучыларыбыз Фуат Садриев, Ләбиб Лирон һәм Шәмсия Җиһангировалар килде. Без инде мөслимнәргә мөслимнәргә рәхмәт. Шулай дәвам итсеннәр һәм менә татарча сөйләшеп, матур итеп каршы алдылар бу мәктәптә дә, Тукай исемендәге мәктәптә дә. Сезгә исәнлек, саулык, илебез аяз булсын, илебез күңел булсын, тыныч булсын, безгә тынычлык кирәк. Укучылар кунакларны мәктәп территориясендә урнашкан ачык һавадагы китапханәдә каршы алдылар. Мәктәп бинасында кунакларга Тукайның туган тел җырына ясалган композициясын тәкъдим иттеләр. Мәктәбебез Габдулла Тукай исемен йөртә. Шуңа күрә укучыларыбыз бик теләп әлеге номерны тәкъдим иттеләр. Аннан соң кунаклар музейга уздылар. Музейебез Тел һәм мәгариф музее дип атала. Музейда кунакларыбызны, язучыларыбызны, бигрәк тә Шәмсия Җиһангирова, Фуат Садриев, Ләбиб Лироннарны музей тарихы белән таныштырдылар. Кунакларыбыз мәктәп музей белән таныштылар һәм шагыйрьгә 10 сорау дип исемләнгән проектта катнаштылар. Чара барышында кунаклар экраннар аша бирелгән сорауларга да, укучыларның сорауларына да бик теләп җавап бирделәр. Күзләр җиткәч Мөслимемә килә бик шәп кунаклар. Язучылар һәм шагыйрьләр, белемле аксакаллар. Бу очрашу миңа бик ошады. Безнең танылган шагыйрьләребез кызыклы җаваплар бирәләр. Мөслимдә әдәбият һәм сәнгать көннәре тәмамланды. Районыбызга аяк баскан кунакларыбыз Мөслим хакында язылачак шигырьләре, әсәрләренә яңа илһам, яңа хисләр алып юлга кузгалдылар. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба көзге чакырылыш башланды. Чакырылыш 31 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу чакырылышта районыбыздан 24 егет хәрби бурычын үтәргә китәчәк. Әлегә егетләр медицина тикшерүе уза. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Егетләр бүген хәрби комиссия үтә. Хәрби хезмәткә озату 16 октябрьдән башланачак. Көзге чакырылышта 200-гә якын егет медицина күзәтү үтәчәк. Товарищ председатель призывной комиссии Призывник Бухарин Айзат Афисович прибыл на призывную комиссию. Быелгы көзге чакырылышта безнең районнан 23 егетебез армия сафларына китәчәк. Алар инде күбрәк эләгәчәкләр центральный военный округларга. Инде безнең комиссия дәвам итә, медкомиссия дәвам итә. Егетләрнең барысының да теләкләре бар. Комиссия кирәләр, үтәләр. Һәм инде безнең беренче отправка булачак, ул бирсә 16 көнне. 16 октябрь көнне 4 егетебез армия сафларына китә. 2023 елның 1 октябреннән административ хокук бузулар турында кодекска үзгәрешләр керде. Хәрби исәп өлкәсендә хокук бузулар өчен штрафлар күләме дә артты. Штраф призывников до 30 тысяч рублей, если он явился и в медицинской комиссии, и на отправке, и явился в военный комиссариат, до 30 тысяч штраф. Если не оповестили, если гражданин не явился в военный комиссариат, или же своевременно не подали сведения в военный комиссариат, что гражданин работает в их организации. Контракт нигезендә хезмәт итүче мөслимләрдә шактый, атна саен 2-3 егет контракт нигезендә хезмәт итәргә китә. Көзге чакырылышта медицина тикшерү узган егетләрнең барысы да армиягә үз теләкләре белән баруын билгеләп үтте. Армия сафар үз теләгем белән барам. Минем ике абый, икесе дә армиядә хезмәт итеп кайттылар. Аларга барып гордиться итәм диләр белән. Уку йорты НПТ, Национальный политехнический техникум, тракторист-машинист, хозяйственного производства. Уку йортын бетергәчтен, менә армияга служить итәргә китәргә җыенган үз теләгем буенча. Нинди уку йортында аңладың? Интернеттан укыдым инде, получается, дистанционно укыдым. Нинди һөнәр алдың? Программист. Хәзер егетләр хәрби хезмәткә барудан качып йөрми. Хәрби хезмәт орнына контракт нигезендә хезмәт итәргә теләк белдерүчеләр дә бар. Контрактны 18 яшьтән төзеп була. Татарстан Республикасы хәрби комиссариаты сайтында кайнар линия эшли. Әтиәниләр үзләрен борчыган сорауларга анда җавап таба ала. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.
Узган якшәмбедә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәтчәннәре көне үтте. Туган як агрофирмасы бәйрәмне район мәдәният йортында гаилә бәйрәме итеп үткәрде. Агрофирмада хезмәт куючылар белән бергә чарада аларның тормыш иптәшләре һәм балалары да катнашты. Бәйрәм һәр яшь категориясын истә тотып оештырылган иде. Туганьяк агрофирмасы һөнәри бәйрәмнәрен зурлап район үзәгендә Зифа Басырова исемендәге мәдәният йортында үткәрделәр. Бәйрәм чарасына хөрмәтле кунаклар килүе дә бәйрәмнең тагын да зауыклы һәм кадерле икәнен ачык дәлил иде. Алдыңлардан иң беренчеләрдән булып, бүтән эшләрендә башкарып чыктылар. Уңыш буенча да иң беренчеләр проектта бәйрәм 24 белән бетерделәр. Башка күрсәткечләр буенча да багаш урып җыйган алсак та, рапс урып җыйган алсак та, җир эшкәртүне алсак та, алар беренчеләрдән булып, бу эшләрне беренчеләрдән төгәлләделәр. Туган яклылар һәр эштә дә беренчелекне бирмиләр. Чәчү эшләрен беренчеләр булып тамамласалар, урып җыю эшләрен дә иң беренче булып төгәлләделәр алар. Быел погода коры туру сәбәпле, быел урып җыю безнең иртәрәк тә бетте инде. Уңышта былтыргы сынак сөендермәсә дә барыр, алган җыеп алдык, Аллага шөкер диyorum. Мин үзем шушы туган як агрофирмасында беренче көннән башлап, менә әле 20 еллык юбилейны үткәрдек. Агрофирмада шушында 20 ел хезмәт иттем. Быел 44нче сезонга аяк басып, әйбәт кенә күрсәткечләр күрсәтеп, Туган як агрофирмасы буенча эшләр тамамланды дип әйтеп китик бердән. Иң беренче бәйрәм шул, бәйрәм настроениесе икенчедән инде. Үзебезнең эшчеләрне, үзләренең гаиләләре белән, балалары белән, оныклары белән шулай матур күргән бәйрәм оештырып, шуларның күңелен күреп, шуларга инде тыныч дөнья тынычлыгы икәнен безнең яктан, җитәкчелек ягыннан аларга карашны күрсәтәсе килә. Бәйрәмне агрофирма хезмәтчәннәре, гаиләләре, тормыш иптәшләре һәм балалары белән бергә бәйрәм иттеләр. Бәйрәмне мондый форматта үткәрүне Шаллы итмәге җәмгыяте идарәче компаниясе генераль директоры Эдуард Юнусов балаларыбызга үрнәк булуын теләдек диде. Чувство радости и, наверное, удовлетворенности на сегодняшний день, какое есть у меня, мало у кого есть. Чувствовать себя, когда за спиной у тебя уже нет каких-то долгов, каких-то свойств, которые тебя обязывают, заставляют ждать. Именно такое чувство я сегодня располагаю легкости. Огромное вам спасибо. Туган яклыларга бәйрәм котлауларын Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының беренче урынбасары Рафаэль Фаттахов та җиткерде. Исеме бу агрофирманың исеменә туры килә. Сез инде үзегезнең авылдашларыгызны шушы кырларда үстергән икмәкләр белән бөтен Россия күләмендә безнең Татарстан продукциясын танытасыз. Сезгә уңышлар, менә шушындай коллективыгызны саклап калып, матур иттереп, алдыңгы көннәрдә дә матур иттереп эшләргә. Район башлыгы Альберт Хуҗин да Туган як Ратный края кебек көчле агрофирмалар, Шылны хлеб кебек инвесторларыбызның җирлегебездә эшләп килүе районыбызның авыл хуҗалыгы тармагына югары нәтиҗәләргә ирешергә ярдәм итә диде. Туган як агрофирмасының эше ул ниндидер зур холдингларның, ниндидер менә шәһәрдә эшли торган КАМАЗдыр, ниндидер шуның ише оешмаларның стиленә ошап килеп бара, үз почеркы белән. Беркемнән дә карамаган бәйрәмнәрне дә алар менә шулай иттереп үзенчәлекле иттереп эшлиләр, технологиялар да үзенчәлекле. Бу көнне алдыңгылар күп котлаулар кабул иттеләр. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, район башлыгының рәхмәт хатлары да алдыңгы механизаторларга, белгечләргә тапшырылды. Бәйрәм чарасында район мәдәният йорты егет кызларының матур җырлар яңгыравы, бию коллективларының дәртле биюләре бәйрәмне тагын да ямьләндереп җибәрде. Туган як Ратный края агрофирмасы хезмәтчәннәрен хөрмәтләү бәйрәме 3 сәгатьтән артык дәвам итсә дә, бер тында узды. Алдыңгыларның күңелендә озак вакытларга җитәрлек күңел күтәренкелеге һәм яхшы кәеф калды. Фәридә Гаентинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Тыңгысыз өлкәннәр бер чарадан да читтә калмый, агач утырту акциясында да катнашты бу апалар. Өлкәннәр бу изге эшне Бөек Ватан сугышында һәлак булган райондашларыбыз истәлегенә дип башкарды. Өлкәннәрнең хис кичерешләре алдагы репортажда. Оғашы утырту акциясы кысаларында Мөслим күпер-яны Акбой ярында 100 төп кайын оғашы утыртылды. Бүйек җиңүнең 80 еллыгын каршы алып уздырылган масштаблы чарада өлкәннәр аеруча күп катнашты.
ық бойында енді көрініш шындай матур. Шуңа біз отыртқан мына қойын ағашлары тағында ем істесін деп, біз мына бек матур етіп ағаш отыртабыз. Бізде изгешке жиылдық, ағаштар отыртабыз. Шушу ағашларыбыз матур ғана болып күссінлер, шушу ағашлар арасында жилеклер жиярға яссын. Өлкөннөр утырткан оғачлар мөсимебизни ямлап тизден шоулап үсеп та кетер. Бу эшнең элекеге Сабантуй мәйданы территориясы янашәсендә башкарылуы аеруча кубанычлы. Мөсим күпереннән үк матур манзара ачылыр. Кайын агачы сагыш символы. Ул яуда ятып калган райондашларыбызга, өлкөннәребездән бер җылы истәлек булып торачак. Өлкөннәр елы кысаларында инде бик күп шаралар үткәрәбез. Шуларның берсе бүгенге көндә менә җирлегебездә, элекеге Сабантуй урынында агач утыртабыз. Инде агачларыбызны карап, исәлемеңне үстерергә насип булсын дип әйтәбез. Бу безнең киләчәк буыннарга истәлегебез булачак. Бөек Ватан сугышында вафат булып, яу кырында ятып калганнарның хөрмәтенә алар яшьләр бу мәсьәләне аңлар үсәргә тиешләр. Менә киләчәктә дә бу бик матур ял итү зонасына булыр дип өметләнеп калабыз. Яшел Мөсим проектының дәвамлы булуы сөендерә. Бүген һәркем мин агач утырттым яисә тәрбияләдем дип горурланып әйтә ала. Агачлар утырткан мәйдан ветераннар аллеясы истәлекле урын булачак. Армияга китүче ир-егетләр шул каеннарга кулъяулык бәйләүне матур традиция кертеп, әтиәниләр шул бакчага кереп хезмәт итүче улларын сагынып, исән-сау кайтуларын теләп дуга кылырлар. Лилия Шаймиева, Динар Нуретдинов, Мөсим телевидениесе. Гомумән өлкәннәр ункөнлеге чараларга бай булды. Шахмат, шашка, дарт, стәл теннисы буенча ярышлар оештырылды. Бильярд ярышы узды. Бильярд яратучыларга тагын бер сөенечле хәбәр. Яшьлек спорт комплексында өлкәннәргә ай буе бушлай хезмәт күрсәтеләчәк. Өлкәннәр арасында узган спорт ярышларыннан коллегаларыбыз репортажы. 5 октябрь көне өлкәннәр район ветераннар советы күчмә кубогына бильярд уйнады. Соңгы елларда бу уен өлкәннәр арасында бик популяр. Бәйгедә Мөслимнән Мәсүфә Шәрипова беренче, Улы Чакмактан Гөлия Хаертдинова икенче, Мөслимнән Рәсилә Камалова өченче урынны алды. Иратлар арасында беренче өчлектә Әмәкәйдән Ришат Салихов, Мөслимнән Фәнис Шәмси Әхметов һәм Симәктән Илдархан Вәлиевлар булды. Теләп килдек, хатын-кызлар оешсын дип. Хатын-кызларда йөрсен бильярдка дип. Тормыш иптәшем бильярдта уйнагыз, мине берничә тапкыр алып килгән ие шундага. Шунда уйнагыз кызык булып китте, рәхәт. Шуңа күрә барлык хатын-кызларны да бильярд уйнарга чакырабыз. Молодцы, молодец. И һәрберебез дә менә шулай итеп яратып, теләп йөрибез бильярдка. Почти что постоянно уйнашылар инде без. Бөтенебез И җиңүчеләр алышынып тора. Бөтен кешедә чемпион була алмый, потому что бөтен кешедә җиңүче була алмый. Суккалап караган бары бердә суга алмыйдыр дип, әзәк чыга башлады менә. Так. Мин инде бухгалтер булып эшләдем аларга. Агромастердан пенсиягә чыктым. Шу. Картакияларында катнашам, бәйрәмнәрдә катнашам. Без Хатира ансамблендә җырибез. Улы Чакмакның Хатира ансамблендә. Сәламәтлек 5 еллыгы программасы кысаларында үткәрелгән бәйге һәм уеннарга өлкән буынның дәрт-дарман белән килүләрен күреп күңел сөенә. Яшьлек спорт комплексында аеруча дартс һәм өстәл теннисы уеннары җанлы үтте. Өлкәннәр көненнән актив катнашалар менә бүген көндә теннисны бик яратып уйныйлар. Дартсларга бүген дартстан катнаштылар, уйныйлар. Кичләрен килеп уйныйлар. Дарс уенда Мәлләтамактан Галия Вагизова, Рөстәм Нуриевлар җиңүче булды. Өстәл теннисында Иске Карамалдан Дамир Шаймарданов, Яңавсыдан Валера Кондратьев, Ноэль Юлдашевка тиңнәр булмады. Я очень рада, спорт очень люблю. Когда мне это говорят, вот такого-то числа будет спартакиада, мне уже просто жду этого дня, потому что спорт моя жизнь. Олы яшьтә булуына карамастан Иске Вәрештән Бәхиҗә Бакаова һаман да хәрәкәттә әле. Дартс уенында ул быел да өлгерлек күрсәтте. Мин берсеннән дә калырга тырышмыйм. Әле килдем диде, шахмат, шашкада да катнаштым. Уйнамадым, Җанатар булдыгыз. Җанатар булып утырдым. Бу жол инде менә дартистка килдем. Һәм 70 балл җыйдым. Өлкән буын вәкилләре катнашында спортны пропагандалауга юнәлдерелгән мондый төр чаралар уздыру бик тә кирәк. Районыбызда актив өлкәннәр дә шактый. Шунысы куандыра. Алар нинди генә спорт ярышы уздырсаң да, теләп, күңел биреп катнашалар. Лилия Шаймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.
Йыллар үтсә дә бер-берсенә булган мәхәббәтләре сүрелмәгән, хисләрен саклап яшәүче һәм шул сөюдән балаларын, оныкларын да җылытып яшәүче гаиләләр бар. Мөслим авылындагы мөритүче Минҗихан һәм Рушат Султановлар шундыйларның берсе. Бүген игътибарыгызга әлегә матур гаилә турында тапшыру тәкъдим итәбез. Бездән аерылмагыз.